إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد Барча мактау хәмед сәнәләр безне юктан бар кылып, төрледән төрле нигъмәтләре белән безне сөендереп, шатландырып торган шушы аләмнәрнең тәрбиячесе, хуҗасы, идарә итүчесе булган барча мактау хәмед сәнәләр Аллаһ Тәгаләнең бер үзенә генә булса иде. Түребездән чыккан салават шәрифләр дә безгә үрнәк буларак, рәхмәт өчен җибәрелгән сөекле пәйгамбәребезнең аның рухына да, әһлел бәйтенә дә барып ирешсә иде, түребездән чыккан салават шәрифләр. Һәм менә әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте белән Атнаның иң хәерле җомга көненә Аллаһы Тәгалә безне ирештерде. Һәм үзенең йортына җыйды безне вәгазьләнер өчен, аңа гыйбадәт кылыр өчен. Һәм шушы вәгазебезне дә иманыбызның менә бер әркәне булган, нигезе булган, барыбыз да моңа ышана торган Әмма инде гамәлдә генә бик кулланырга ашыкмаган тәкъдир, ягъни язмыш турында сөйләп китәсе килде. Әйе, һәрбер мусульман белә язмыш, ягъни тәкъдир дигән нәрсәгә ышанырга кирәклеген. Ул иманыбызның бер әркәне, нигезе булып тора. Ягъни менә нәрсә ул иман дигәндә без санап китәбез бит инде. Аллаһка ышану, фәрештәләренә ышану, ул җибәргән пәйгамбәрләргә, ул иңдергән китапларга һәм тәкъдирнең, язмышның яхшысы да, яманы да Аллаһы Тәгаләдән икәне һәм үлгәннән соң терелеп, Аллаһ каршына басып, кыямәт көнендә җавап тотасына ышанырга тиешлебез дип саныйбыз, аңлатабыз, әйтәбез. Әмма гамәлгә килгәндә, җәмәгать, берәр бәлага юлыктыкмы, бер проблема килеп чыктыкмы, без Аллаһы Тәгалә шулай язгандыр инде дип әйтәсе урынга зарлана башлыйбыз. Шулай бит инде, нишләп болай булды икән, нишләп тегеләй булмады икән, нәрсә эшләдем икән инде, нәрсәгә кирәк иде икән инде дип, без шушы Аллаһы Тәгаләнең язмышына ризасызлык белдертәбез. Һәм сорау бирәбез, нишләп Аллаһ та шулай эшли икән, нишләп болай кыла икән дип. Аллаһ Субхану ва Тааля менә Әнбия сүрәсенең 23-нче аятында безне кисәтте. Ла юсалу амма яф'алу ва хум юсалун ди. Аллаһ ди үзенең эшләгән эшләреннән соралмас ди. Кем сорасын аннан? Аллаһ Тәгаләдән. Кем бар Аллаһтан бигрәк зат, нишләп син шулай эшләдең дип әйтергә. Ә без нишләптер шундый батырчылык үзебездә табабыз, шундый сорау биреп куябыз. Нәрсәгә син болай иттең дип. Әмма Аллаһ Тәгалә әйтә, әмма кешеләр ди, эшләгән эшләреннән соралыр ди. Менә без үзебез өчен Аллаһ каршында җавап тотырга әзерме? Менә без күбрәк шундый сорау бирергә кирәк безгә. Аллаһ Тәгаләнең эшенә сорау бирергә түгел, ә үзебез өчен. Һәм менә безгә нәрсә генә ирешмәсен, җәмәгать, ул инде безгә ирешергә тиеш булган. Чөнки Аллаһ Субхана ва Тааля Хәдид сүрәсенең 22 һәм 23 аятларында әйтә. Нәрсә ди? Ма асаба мин мусибатин фил арди ва ла фи анфусикум илла фи китабин мин кабли ан набрааха инна залика аля Аллаһи ясир ди. Җирдә булган, Яисә сезнең үзегездә булган берәр нинди бәла-каза ди. Без аны ди бар иткәнче үк инде ди, китапта ди теркәп язып куйган идек инде ди. Дөреслектә болар барысы да Аллаһ өчен бик җиңел ди. Менә Аллаһ Тәгалә әйтә, җирдә берәр ни катаклизма булсынмы, җир тетрәү булсынмы, э, ниндидер сугыш булсынмы, яки үзебездә ди, үзегездә ди берәр авырту, чир тапсыннармы ди. Любой үзегездә берәр проблемага юлыктыгызмы инде, ул ди, нәрсә ди, китапта инде теркәлгән иде ди. Ә безнең тәкъдиребез, җәмәгать, 50 мең ел элек инде Ләүхул Махфузда язылып куйган. Күпме гомер кичерәбез, ничә тонна су эчәбез, күпме ризык ашыйбыз, нинди эштә эшлибез, бөтенесе инде язылган. Ни өчен ди шулай? Безгә шушы тәкъдиргә ышанырга кирәк. Ни өчен шушы тәкъдиргә без э, ышанып нинди файда? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ликәй ла тәсау аля ма фатакум ва ла тафраху бима атакум атакум валлаху ла юхиббу кулла мухталин фахур" ди. Нәрсә өчен ди? Шушы тәкъдиргә ышану кирәк ди. Моны ди искә алуыбыз ди. Сезнең югалтканыгызга кайгырмавыгыз өчен һәм аның биргәннәренә масаеп, тәкәбберләнеп йөрмәвегез өчен кирәк ди. Аллаһ бит ди тәкәббер мактанчыкларны ди берсен дә яратмый ди. Менә Аллаһ Тәгалә шушы тәкъдирнең хикмәтен шушы аятьтә бәян кылды. Берәр бәла-каза килде икән, Аллаһ Тәгалә әйтә, сезгә бик каты төшенкелеккә бирелергә, депрессиягә кермәс өчен кирәк ди. Аллаһ Тәгалә язган, бетте китте. Бер нишләтеп булмый. Кайбер вакытта бит инде кеше берәр нәрсә эшли дә, яки эшли алмый киресенчә, теләгән максатына ирешә алмый, теләгән эшенә керә алмый, яки ниятләгән эше барып чыкмый. Шулай бит һәм төшенкелеккә төшә. Кайгыра башлый, борчыла башлый. Әмма мөселман кешесе белә, Аллаһы Тәгалә, димәк, язмаган. Аллаһы Тәгалә тәкъдирендә шушы эшкә керергә, шушы гамәлне башкарырга язып куймаган. Все, бу Аллаһ Тәгаләдән. Әйе, бәлки соңрак бирер, бәлки бирер эшен дә, акчасын да, сәламәтлеген дә, баласын да, э, башкасын да, әмма әле бүгенге көндә сиңа Аллаһ Тәгалә язмаган. Бәлки соңрак бирер, ниндидер хикмәт белән. Һәм җәмәгать менә монда бер мөһим бер хәдисне сөйләп китәсем килә. Менә без гадәттә бит инде берәр нәрсәгә ирешә алмасак, бездә бер шундый чир бар. Мәсәлән, юлда барганда ялгыш кына анда э, я телефонда утырыпма, яки берәр нәрсәгә э, отвлекаться итеп тикмә инде. Кемдер анда тамба астына төшеп китә, кемдер анда каршыда булган машина килеп керә, шулай бит инде. Яки э, берәр кирәкле вакытында аруын эчми авыртып китә һәм әйтә башлый: "Эх, әгәр дә Шуны эшләгән булсам, монда килеп төшмәс идем. Эх, шунда ди телефонга кермәгән булсам, аңа артына килеп кермәгән булыр идем. Эх, вакытында табибка күренгән булсам, хәзер монда больниста ятмас идем. Эх, әгәр дә шулай итсәм, шулай итсәм, тегеләй булыр иде дип, шулай бит. Менә бу җәмәгать безнең динебездә ярамаган сүз икән. Әгәр дә берәр нәрсә булды да һәм шунда, эх, әгәр дә тегеләй эшләгән булсам дип әйтәбез икән, без шайтанны шатландырабыз икән, шайтанга вәсвәсә ишекләрен ачабыз икән, җәмәгать. Менә бу сүзләргә дәлил, бу хадис безнең Муслим җыентыгында килә. Абу Хурайра исемле сахаба риваять кыла, Каля Расулуллаһ ди, Аллаһ Тәгаләнең Расуле илчесе әйтте ди, Әл-муъмину кавийю Хайрун ва ахаббу илаллаһи минәл муъмину даиф ди. Көчле мөмин ди, хәерлерәк ди, заиф мусульман мөмингә караганда ди. Монда инде галимнәр әйтә, кемдер әйтә, физик көчлелеген дә күз алдында тоталар, чөнки әгәр дә ул сәламәт булса, ул бит инде күбрәк изгелек кыла ала, күбрәк гыйбадәт кыла ала, күбрәк кешегә ярдәм итә ала, шулай бит. Шулай галимнәр әйтә, бу ди таквалык ягыннан көчле ди. Таква, таква кеше бит инде ул күбрәк харамнан тыела, күбрәк Коръән укый, күбрәк зикер әйтә, күбрәк сәдака бирә, шулай бит, э, таквалагы заиф булуга караганда. Әмма ди, ва фи кулли хайрун, әмма һәрберсендә хәерлек бар ди. Теге сәламәтлегендә дә Әзрәк кенә зәгыйфь булуында да ди хәерлек бар ди. Икесендә дә хәерлек бар ди, әмма тегесе ди көчлерәге инде, ул Аллаһ каршында сөеклерәк ди. Һәм нәрсә ди? Ихриз аля ма янфаук. Үзеңә файда китерә торган гамәлләрдә тырыш бул ди. Менә файда китерә. Нәрсә безгә? Безнең бит инде дөньяви яктан да файда китерә торган гамәлләр бар. Дини яктан да файда китерә торган гамәлләр бар. Менә шушы нәрсәләрдә тырыш бул ди. Ә бар шундый гамәлләр, просто менә теләсә нинди видео карап утырасың, җиңел, юкка ашмаган шулай бит, теге көлдерә торган, нитә торган, теләсә нинди анда кинолар, ниләр, алар бит инде дөньяви яктан да файда китерми, дини яктан да файда китерми. Менә анда тырыш булмады, ә тырышты файда китергән. Дөньяви яктан синең эшчәнлек буенча бар икән, син китап укыйсың икән, файда китерә икән, бу хәерле. Һичшиксез инде менә просто Коръән укыйсың, даже аңламыйсың. Сиңа хәерле ул, чөнки һәрбер хәрефе өчен сиңа изгелек языла. Менә шундый эшләрдә тырыш ди. Вәстәин билла һәм Аллаһтан ярдәм сорарга онытма ди. Һәр вакытта да һәр эшеңне ди тотын ди Аллаһтан ярдәм сорап. Тәҗрибәңә дә, гыйлемгә дә, связьга да таянма, һәр вакытта да Аллаһтан ярдәм сора һәм нәрсә ди? Вала та'җаз, ялкауланма ди. Һәм карагыз, шушы бөтен сәбәбеңне кылдың, Аллаһтан ярдәмеңне сорадың, ялкауланмадың, сәбәбен кылдың, әмма теләгәнеңә ирешмәдең. Киресенчә, әле берәр проблемага юлыктырдың үзеңне берәр эштә. Шул вакытта нишләргә ди? Пәйгамбәрбез саллаллаху дәвам итеп әйтә. Ва ин асабака шәйун, әгәр дә берәр нинди бәла килде икән ди, проблемага юлыктың ди, хәүф хәтәргә очрадың ди, Нәрсә ди? Фәлә тәкул. Әмер итеп әйтә. Бер кашан да әйтмә ди. Ләү, әгәр дә ди, әнни фәальту кәнә кәзә вә кәзә. Әгәр дә мин тегеләйрәк эшләгән булсам, шулай булыр иде. Әгәр дә мин болай иткән булсам, болай булыр иде дип беркайчан да әйтмә ди. Вәләкин ди, ләкин ди, әйт ди, кул ди, каддараллаһу вә мә шәфәәл. Менә бу доганы ятларга кирәк, бу сүзне ятларга кирәк. Каддараллаһ ва маша фәалә. Нәрсә дигән сүз? Нәрсәдер булды? Сиңа теләмәгән шулай бит, бер проблемага юлыктыңмы? Син дә әйтте. Аллаһы Тәгалә язмышымда, тәкъдиремдә шулай язган, нәрсә теләде, шул булды. Менә моны ятларга кирәк. Эх, әгәр дә ди урынына алыштырырга кирәк шушы сүз белән. Анда машина ватылдымы, берәр кая сәламәтлегең какшадымы, э, берәр э, син ваемсызлык сәбәпле инде тагын да берәр куркыныч э, юлга юлыктыңмы? Нәрсә каддар Аллаһ ва маша фәал. Аллаһ Тәгалә язган, нәрсә теләде, шул булды дип. Әгәр дә ди, әгәр дә әйтсәң ди, әгәр дә шулай эшләгән булсам, шулай булыр иде дип, Фә инна ләү тәфтәху амәле шайтан. Шушы әгәр дигән сүз ди, шайтанга ди, нәрсә ди? Э, вәсвәсә ишекләрен ача ди. Шайтанга ди, зур бер ишек ача ди. Шуңа күрә шайтанга ярдәмче буласыбыз килмәсә, җәмәгать, безгә шушы әгәр дигәнне үткән заманда куллануны онытырга кирәк. Үткән заманда менә үтте. Әмма әгәрне кулланырга ярый киләчәк заманда хәерлек, яхшылык теләп. Эх, әгәр дә миндә дә шуның хәтлек мөмкинчелек акча булса, мин дә мәчет төзетер идем. Эх, әгәр дә миндә шуның хәтлек, мәсәлән, 500 мең запас булса, мин дә хаҗга барыр идем. Эх, әгәр дә миндә дә шундый балалар булса, мин дә аларны мәчеткә йөртер идем. Эх, әгәр дә минем дә машинам булса, мин дә кешеләрне мәчеткә алып барыр идем, мәчеттән алып кайтыр идем, ягъни изгелек кылыр идем. Ярый менә шушындый изгелек теләп, әгәр дип киләчәктә кулланырга. Но үткән заманда инде, эх, әгәр дә шул вакытта шуны эшләгән булсам, болай булыр иде дип, монысы инде ярамый әйтергә. Безнең әйткәнемчә, менә шушы сүз әйтергә кирәк, нәрсә дип? Каддар Алла ва маша фәалә. Һәм икенче сүз бар, җәмәгать. Ул да булса, менә аны күп вакытта инде кешеләр аңлый, әйтергә кирәк, берәр кешенең үлгән хәбәрен ишеткәч кенә дип. Юк, алай гына түгел. Бер ишеттең икән, анда э, куркыныч диагноз куйганнар, анда каядыр пожар булган, каядыр анда Алла сакласын теге э, и, ни э, ну анда кыйнап киткәннәр ди, башка шәкерлек кылганнар ди. Шулай ук әйтергә кирәк нәрсә инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗиун. Бу рөхсәт ителә. Һәм әле Шундый догасы да бар. Менә бу хәдис Муслим җыентыгында килә. Бу Умму Сәләмә риваять кыла. Пәйгамбәр саллаллаху ишеттем ди. Әгәр дә мә мин муслимин тусибуху мусибатан, әгәр дә берәр мусульманны берәр нинди э, бәла каза килде икән ди, берәр авырлыкка юлыкты икән ди, һәм ул әйтеп куйса ди, инна лиллаһи ва инна илейхи раҗиун дип, Һәм шуны дәвам итеп, шушы доганы укый икән ди. Аллаһумма җурни фи мусибати. И Раббым, шушы бәламә, шушы сынавыма әҗер савап бирсәң иде дип. Чөнки бит инде сынау килә, безне сынар өчен шулай бит. Менә бәла казага Аллаһ Тәгалә җибәрә сынар өчен. Нишләр икән бу дип. Сабыр итеп, түземлелек күрсәтеп, Аллаһ Тәгалә язмышында язган нәрсә теләр шул булыр дип Канәгатьлек күрсәтерме яки канәгатьсезлеген белдертерме? Һәм шулай дип әйтә икән, инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗиун дип әйтте дә, Аллаһумма Аллаһумма җурни фи мусибати дип әйтә икән, һәм әйтеп дәвам итә икән, ва ахлиф ли хайран минһа, и Раббым, шушы бәламне хәерлелеккә, ягъни яхшылыкка алыштырсаң иде дип. Пәйгамбәребез әйтте, "Илля ахлаф Аллаһу лаху хайран минһа." Аллаһ Тәгалә моннан хәерлесенә алыштырыр ди. Әгәр дә шушы догаларны әйтә алсак. Шуңа күрә җәмәгать менә бу доганы ятларга кирәк. Әгәр дә инде гарәпчә ятлый алмасак, үз телебез белән, "Эй Раббым, шушы бәла-казаны, шушы хәвеф-хәтәр сәбәпле миңа әҗер-савап бирсәң иде. Һәм хәерлесе белән миңа алыштырсаң иде" дип. Чынлап та менә кайбер вакытта теге әле кичә бер кардәш нитә менә кайчан ди зарланасың ди берәр проблема чыгып ди инде проблеманы чишеп булмый ди кайбер вакытта ди берәр мәчеткә ди анда я ремонт ясарга булдык ди менә ди пристрой ясарга булганнар да инде Халык булышмый ди инде, тегеңә керәм, моңа керәм ди. Юк та инде ярдәм итүче. Зарланам да зарланам инде, халык бер дә булышмый, нитми дип. Юк инде ди. Э, тукта әле нәрсә мин халыктан итеп ятам соң ди, Раббымнан сорамыйм, Раббымнан риза түгел дип зарлануын туктаттым ди һәм Аллаһтан сорый башладым. Эй, Раббым, хәерлесен бир, үз йортың, ярдәм ит шушында пристройны ясап чыгарга ди. Аллаһтан сорыйм ди, Һәм зарларын туктаттым ди, авыл халкын да сүкмим ди, халыкны да сүкмим ди, просто риза Аллаһ Тәгаләдән сорыйм. Һәм Аллаһның рәхмәте ди, берәү килеп чыкты ди, икенчесе килде ди, өченчесе килде ди. Шулай итеп ди, бер ел эчендә ди, авылны ди, зурайтып пристройны төзеп чыктык ди. Менә аңладым ди, әгәр дә ди, зарларын туктатып, шөкер итеп Аллаһтан ярдәм сорыйсың икән ди, шулай бит, Аллаһ Тәгалә бирә ди. Иң мөһиме зарланмау кирәк икән ди. Шуңа күрә җәмәгать менә шушы э, белергә кирәк, нинди генә бәла каза килмәсен, ул барысы Аллаһ Тәгаләдән. Чөнки Аллаһ Тәгалә Тәгабун сүрәсенең 11 аятендә әйтә ич, "Ма асаба мин мусибатин илля биизнилла, ва ман юъмин биллаһи яһдиһи калбаһу валлаһу бикулли шәйин алим" ди. Нинди генә бәла каза килеп чыкмасын ди, сезнең белән нәрсә генә булмасын ди, ул бары тик Аллаһның рөхсәте белән генә була ди. Әйе, кайбер кешеләрне ул сәбәпче итеп ала, кемнедер үлеменә, кемнеңдер шушы хәвеф-хәтәренә, кемнеңдер э, шушы юл фаҗигасенә ди. Әмма ул сәбәпче генә, монда төп хуҗа кем? Аллаһ. Я сине урынга утыртыр өчен, я гафиллек йокысыннан уятыр өчен, я шуның хәтлек азындың, әзрәк сине җиргә төшермәкче була, яки синең Э, әҗер савапларың җитеп бетми, җәннәткә керергә Аллаһ Тәгалә шушы сынау җибәрә. Әгәр дә э, сабыр итсә ди, шушы сынавына ди, әҗер савап биреп җәннәткә илтәм ди. Менә шул вакытта сыналабыз без, сынау килгәндә. Бәлки безнең, безнең бит бәлки генә түгел инде ул. Безнең изгелекләр бик әз. Чынлап та менә бу безнең изгелекләр белән җәннәткә керерлек түгел. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бәла-каза җибәрә безгә. Шуңа сабыр итеп әҗер савап туплар өчен. Әгәр дә шуны аңлап безгә килгән проблемаларга сабырлыгыбызны күрсәтеп Аллаһ Тәгаләгә менә шушы догаларны укып әҗерен бир, яхшысы белән алыштыр дип Аллаһ Тәгалә теләде, шул булды, тәкъдиреннән риза дисәк, безгә Аллаһ Тәгалә бик күп саваплар язачак. Чөнки Аллаһ Субхана ва Тәгалә нәрсә ди? Гыймран сүрәсенең 200 нче аятендә: "Я әйюһәлләзина аману" ди, безгә мөрәҗәгать итә. Эй, иман китерүчеләр ди. Исбиру ва сабиру ва рабиту ваттакуллаһа ләалләкум туфлихун ди. Иман китерүчеләр ди. Сез сабыр булыгыз ди һәм сабырлык күрсәтүдә өстен булыгыз ди. Сабырлык күрсәтүдә өстен булыгыз ди, чөнки шушы сабыр иткән саен, Аллаһы Тәгаләнең тәкъдиреннән риза булган саен, Аллаһы Тәгалә безгә әҗер савап бирә. Әйе, җәмәгать, чынлап та үз сөйләгәндә генә җиңел инде, әмма төрле сынаулар була шулай бит, сыртны сындырырлык сынаулар килеп керә кайбер вакыт, нишләргә белмисең. Менә сынау бит шуңа да кирәк. Менә шушы мәгълүматны ни дәрәҗәдә үзләштердек без. Нәз бит инде укыйбыз, мәктәптә дә, институтта да, кайбер эшләрдә дә 5 ел саен укыталар һәм имтихан алалар. Имтихан нәрсә өчен кирәк? Мәгълүматны ни дәрәҗәдә үзләштердең, син аны гамәлдә куллана аласыңмы ди. Менә Аллаһ Тәгалә бирә, сөйләттерде шушы, ишеттерде аятларны. Хәзер инде моннан чыккач сынау башлана. Насколько мы усвоили вот эту программу, шулай бит? Ни дәрәҗәдә үзләштердек? Әз генә кечкенә генә сынау биреп ала, әзрәк кенә зуррак, күпмедер вакыттан соң тагын да зуррак. Аллаһ Тәгалә бит э, Коръәндә дә әйтте, әгәр без иман китердек дип әйткәч тә, сез бер дә сыналмассызмы әллә дип уйлыйсызмы ди? Юк ди. Без сезне ди, сезгә хәтлек яшәгән кавемнәрне сынаган кебек, без дә сезне сынап карарбыз, сезне белер өчен ди. Кайсыгыз хакыйкый иман китерүче, кайсыгыз инде икейөзле ди. Шуларны аерыр өчен ди. Менә безнең әби-бабалар да сыналды шулай бит. Без дә сыналабыз һәм һәр чорның үз сынавы. Әби-бабаларыбыз фәкыйрьлек, юклык белән чоралса, сыналса, без байлык белән сыналабыз бүгенге көндә, шулай бит. Шуңа күрә менә нәрсә генә булмасын, шушы әгәр сүзен онытып, менә шушы әйткән каддараллаһу ва ма шафа'аля инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗиуннарны кулланып, Без генә Аллаһы Тәгаләнең тәкъдиреннән риза булып, Аллаһы Тәгаләдә әҗер-савапларны сорап һәм шушы сынауны хәерлесе белән алыштырсаң иде дип әйтәбез икән, Пәйгамбәр саллаллаһу вәгъдә итте, Аллаһ Тәгалә хәерлесен бирәчәк диде. Аллаһ субхана ва тәгалә иң хәерле рәвештә белә, кемгә ничә ел гомер бирәсен, шулай бит, ато кеше зарлана, нишләп бигрәк иртә алды дип, бик яхшы кеше дип, Аллаһ Тәгалә тели яхшы кешеләрен үз янына алып куерга да, рәхәтләнеп ятсыннар. Монда әшәке кешеләр белән инде э, сынаулашып, талашып, сугышып, э, нитеп ятмасыннар өчен, иза чигеп ятмасыннар өчен. Кайбер кеше ничәп балаларны ала ди. Балалар җәмәгать ала икән, ул җәннәт ишеге кырыенда әти-әнисен чакырып торыр ди. Бу минем әти-әнием, кертегез, кертегез дип. Шуңа күрә, җәмәгать, без Аллаһы Тәгаләнең эшләрен акыл белән аңлап бетерә алмыйбыз. Һәм безгә моны бик аңларга да кирәкми. Безгә Аллаһ Тәгалә кушканын эшләргә кирәк. Чөнки бөтен нәрсәне акыл белән э, аңлап бетереп булмый. Әмма нәрсә Аллаһ Тәгалә йөкләгән, менә моны инде үтәргә кирәк. Аллаһы Тәгалә бер кешегә дә золымлык та, әшәкелек тә кылмый. Бары тик без үз безнең нәфесебезне шушы гөнаһлар белән үзебез генә төрле сынауларга дучар иттерәбез. Аллаһ Субхану ва Тааля Коръәндә дә әйтте, сезгә ирешкән бәла-казалар бары тик үз кулларыгыз белән эшләп алган гөнаһларыгыз сәбәпле генә ди. Шуңа күрә монда безгә килгән бәла-казага да Аллаһ Тәгаләне гаепләргә кирәкми. Аллаһ Субхану ва Тааля барчабызга да имин, яхшы, иманлы, дини, таква тормышлар бирсен. Аллаһы Тәгалә кушканнарын үтәп, тыелганнарын тыелып, игелекле, хәерле гамәлләребезне арттырып, начар гамәлләребезне киметеп, Аллаһка якынаеп, күңелләребезне аның белән бәйләп, аннан гына сорап, аңа тәвәккәл кылып, аннан гына өмет итеп яшәргә. Аллаһы Тәгаләнең вәгъдәсе, Нәхл сүрәсендә әйтте бит, кемдә кем Иман китергән рәвештә игелекле, хәерле гамәлләр кылып яши икән, без аларны яхшы тормышта яшәтәчәкбез, ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә вәгъдәсен бозмый. Әгәр дә иман булса, игелекле гамәлләр булса, Аллаһ Тәгалә иртәме-соңмы барыбер яхшы тормышын җибәрәчәк. Акулю каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум мин кулли замбин фа иннаху хуал гафурур рахим.